Җитәкчеләр үрнәк күрсәтә. Актаныш районының оешма предприятие җитәкчеләре, мәктәп директорлары, җирлек башлыклары катнашында зур спартакиада узды. Җитәкчеләр төрле спорт төрләрендә чыгыш ясап, осталыкларын күрсәттеләр. Сәламәт тәндә сәламәт акыл булуын үз мисалларында расладылар. Актаныштан хәбәрчебез репортажы. Җитәкчеләр шаңгы, шорт-трек, теннис, бадминтон, гер күтәрү, волейбол, йөзү барысы спортның 7 төрендә ярышты. Актанышта 2 шаңгы трассасы бар безнең. Шаңгыга басучылар саны артканнан арта бара. Төнлә дә яктылык туктамый безнең шаңгы трассасыннан. Шуңа күрә әйтәсебез килә. Киләчәктә дә шаңгы спортын һәм физкультураны яратучы актанышлар саны артканнан арта бар дип ышанып калам. Лачын без спорт сараенда шорт-трек, Дулкын бассейнында йөзү буенча ярышлар узды. Ә бәйгеләрнең иң күңеллесе Батыр спорт сараенда дәвам итте. Биредә бадминтон, гер күтәрүдә көч сынаштылар. Җитәкче һәр вакытта эшне үзеннән башларга тиеш. Бу инде сәламәтлек яшәү рәвешенә дә кагыла. Сәламәтлек яшәү рәвеше ул профилактика булып тора. Күп кенә авыруларны китереп чыгармас өчен сәламәт яшәргә кирәк. Яшәү рәвешенә бик каты үзеңне контрольдә тотарга кирәк инде. Мин инде үзем шәхсән шаңгы ярышында, йөзүдә, теннис уйнаным, һәм бадминтонга әзерләнәм. Бу җитәкчеләр ярышы кирәк дип саныйм, чөнки сәламәт яшәү рәвеше алып барыр өчен һәрбер кеше үзендә һәр көнне физкультура белән шөгыльләнергә тиеш. Батыр спорт комплексында узган волейбол ярышын башкарма комитет һәм мәктәп директорлары командалары башлап җибәрде. Соңыннан мәйданга авыл башлыклары белән оешма җитәкчеләре чыкты. 2 уенда 2нче урынга калган мәктәп директорлары белән авыл башлыклары арасындагы бәйгедә мәктәп директорлары җиңеп 3нче урынга лаек булды. Алдагы уеннарда җиңүгә ирешкән башкарма комитет һәм оешма җитәкчеләре командалары арасында 5 очко өстенлек белән башкарма комитет командасы 1нче урынны үзенеке итте. 2нче урында оешма җитәкчеләре, 3нчедә мәктәп директорлары, авыл башлыклары командасы 4нче урында. Мен үзем спортка якын кеше, көндә спорт белән шөгыльләнергә тырышам, чөнки инде спорт битендә организмны тонуста тота, һәрвакыт югарак күтәренке кайф чыганага булып тора. Шуңа күрә инде мин нәрсә әйтәсем килә, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Барлык спорт төрләре буенча ярышлар җитәкчеләрнең активлыгы белән үтте. Актаныш муниципаль район мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.